Баш саннары 2119 баш булып, 2019 елның февраль аена карата 654 башка артып, 45 процентны тәшкил итте. Баш санын арттыручылар арасында һәм саклап калучылар арасында киметүчеләр дә юк түгел. Аларга Хазиев, Ибрагимов, Баширов һәм Шаиповлар керә. Сыер баш саны карап үтсәк, февраль аена баш саны 704 баш булып, алдагы елның шушы ае белән чагыштырсак, 227 башка артып, артык булып тора, 147 башны тәшкил итте. Безнең яшел зонада инде сыер баш санын арттыручылар, сары зонада саклап калучылар, кызыл зонада киметүчеләр урнашкан. Киметүчеләргә инде Абдуллин һәм Шаиховлар керә. Ат, сарык һәм ат, сарык һәм кош баш саннарына тукталып үтсәк, ел башыннан ат 244 баш, сарык һәм кәҗә 2660 баш, кош 81500 баш булып тора. Фермерлар буенча сөт җитештерү барлыгы 6088 центнер, 2019 елга карата 48%. Бер сыерга көнлек савым 15,6 килограмм, көнлек җитештерелгән сөт 11 тонна. Фермерлар Куям кирәк, дөресен куям. Юк, теге алдагысы. Так. 2 тонна. Так, артынан инде кая сөте? Менә Поспейс кагыйдәнең сөте каясы? Хайбуллин Алмаз. Кая алды? 354. 354. Ярар, надо. Болай гына сөт, Әйе. Баш саны кимегән инде аның. Так, дальше. Фермерлар буенча сөт сату барлыгы 5505 центнер. 2019 елның февраль ае белән чагыштырып карасак, 501 килограммга кимрәк, бер сыерга уртача сату 782 килограмм. Ел башыннан бозау алу 2019 елга караганда 5 башка артык булып тора, бу 4% процентны тәшкил итә. Ит һәм сөттән кергән акча кереме 15 миллион 435 мең сум, бер шартлы терлеккә исәпләп карасак, 5570 сумны тәшкил итә. Ай эчендә хуҗалыклар арасында барган ярышта беренче урын Нигез хуҗалыгына бирелә. Ну инде без бит инде премияләрне әйткән идек. Бер шартлы терлеккә акча кереме 96% булу сәбәпле премия Нигез хуҗалыгына бирелми. Икенче урын Нурбаян исемендәге хуҗалыкка, бер сыерга сөт сату узган ел белән чагыштырганда 95% булу сәбәпле премия бирелми. Өченче урын Чишмә агрофирмасына, бер шартлы терлеккә җитештерү 96% булу сәбәпле премия бирелми. Экономия, да? Ярар, әйбәт алайса. Ярый, рәхмәт. Шуның белән без сезнең белән февраль ае нәтиҗәләрен карап бетердек. Ни, язгы кыр эшләренә кереп китәбез сезнең белән. Дилес, субсидияләр кайчан була? Сөт акчасы кайтты хуҗалык кассаларына. Бүген иртәгә кереп утыра, лицевой счетларга күчә. Безнең ике фермер гына яңа кергән булу сәбәпле лицевой счеты ачылу, ябык ачылмау сәбәпле ике фермер пока көтеп тора. Калган 30 хуҗалык һәм фермерлар белән барысы 30 хуҗалык дип әйтәйек инде, берәүлек. Аларга бүген иртәгә акча керә. Февраль. Январьның сөте, әйме? Әйе. Февраль буенча 14 миллионнан 14 миллион ярым акча турында сүз бар январьда. Февраль ае буенча 14 миллионга якын акча документларны җыеп бетердем. Буквально кичә кич җыеп бетердем февральнең сөт документларын. Анда безне чак кына тоткарлык булды фермер хуҗалыклары аркасында. Моны алып барып тапшырасы була. Кайчан? Иртәгә Казанга барам, Алла бирсә. Давай. Так, әйе. Федеральный сөт буенча иртәгә үк шунда ук январь белән февраль икесе бергә анда кушылып, аның менә шушы объемнан соң ставкасы чыга. Былтырга караганда 100 миллионга акча күбрәк, но инде республикада сөт тә арткан бит безнең. Сөт сату 4%, 5%-ка республикада арткан. Шуңа шуннан чыгып инде безнең былтыргыча уровеньдә акча бирелү көтелә. Анда безнең 28 миллион чамасы акча районга тиеш дип уйлыйм инде, мин исәпләйм. 30 миллионга якын чамасы дип исбатладык инде. Җиргә килгәндә безнең 4 хуҗалык 35 килограммга җитмәде әле. Калганнар 35 килограмм ашлама тупладылар. Аларның кәгазьләрен, менә заявление, соглашениеләрен алар белән бергә подписать итәсе була, кул куясы була. Шуннан соң Аның буенча отдельно Казанга барасы була. Несвязка буенча, несвязка буенча теге көнне Нур хуҗалыгында әйткәнем бит, сред, крупный хуҗалык, средний хуҗалыклар һәм кече микро хуҗалыклар дигән идек. Анда бүленеш бара. Менә моның ставкасы чыкмаган, ачыклык һаман юк, постановлениесе дә чыгалмаган, ачыклык булмагачтын. Башта әйткәннәре 700 сум дип, аннары соң әйттеләр 800 сум гектарга дип, хәзер инде әйтәләр 412 сум дип. Ә акчасы кая дигәчтен, акчасы буенча мартка да өстәмә сөткә кушып бирәбез дигән сүз пока бара. Но әле бу ачыкланып бетмәгән инде. Шушылар пока. Кайчанга китереп бетерә акчаларны? Кайчанга безнең бүген 12 март, әйеме? Март аенда боларны алып бетерәбездер бит инде без хәтта. Әйе, 1 апрельгә хәтлек куелган кварталда акчаны биш үзләштереп бетерергә дип. Ну, без болай барса 1 апрельгә хәтле чыгабыз ансы басуларга. Тукландыруга, нигә, шуңа күрә. Нәй, әзер булыйк. Әйдә, техниканы без кайчан карап чыгарды? Әйдә. 11 әйме? Юк, 11 өтеп китте бит инде. Понедельник, да? Рамил әйбәтләп әзерлә, давай.